Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Бармы шундыйлар? Юк, яхшы, шундый эшкә, тыңларга, сораулар бирергә, шундый ирекле сөйләшүләргә көйләнегез. Чөнки монда бу конференция түгел, ниндидер фәнни семинар, фәннилек булса да, фәнни семинар форматында түгел, бу күбрәк аралашу, фикер алышу һәм идеялар туплау. Мин инде теге гадәттә айратлар мине чыгаралар теге реклама ясау өчен, шуңа күрә сезгә кыска гына әйтеп китәм. Безнең бу проект атала Акыл фабрикасы. Ул елына 5, 6, 7 тапкыр кай вакытта уза төрле темаларга. Журналистика, медиа темасына да безнең Акыл фабрикасы узды. Балалар телевидениесе буенча без мозговой штурмны Мида авылы дип атыйбыз инде үз арабызда, менә Мида авылы уздырган идек. Хәзер менә татар теле буенча узган атна кемнәр булды менә узган атна IT паркта? Бармы шундыйлар? Яхшы әйбәт. Һәм менә бу атна без инде татар мәктәпләренә багышланган Акыл фабрикасына җыелды. Һәм алга таба 2нче елга бу проект тагында үсә бара. Без аны 2015 елның декабрендә башлаган беренче тапкыр тарих һәм туризм дигән тема буенча. Һәм тарих һәм туризм. Бер темасы шундый безнең милли үзаңны үстерә торган тема, икенчесе киң җәмәгатьчелеккә тарала торган тема. Без аны һәр вакытта да шулай итеп парлап эшлибез һәм Акыл фабрикасы үсә барган сайын ул шундый идеялар туплау һәм аны карарларны чыгара торган кешеләргә шушы җәмәгатьчелектән фикерне җиткерү механизмына әйләнеп бара. Менә чит илләрдә бар эзләнү оештыра торган think tank дигән институтлар, think баш миен эшләтү, уйлау, фикер йөртү, tank ул резервуар дип тәрҗемә ителә инде, шундый аквариумга да tank дип әйтәләр име. Без шуңа каратып эшләдек һәм гадәттә зурдан алынып эшләмибез, кичкенә адымнардан башлыйбыз. Шуңа күрә без аларны лекторий рәвешендә, сессиялар уздыру, мидаулар уздыру белән башлаган идек. Һәм хәзерге вакытта ул эзләнүне алдан эзләнү алып бару, исследование алып бару. Шуннан соң бергә җыелып проблемаларны, менә без брошюраларны тараттык, алдан менә интервьюлар алган проблемаларны анда яктырттык. Сез димәк, артыгын проблемалар турында сөйләшеп тормыйбыз, яңа идеялар турында сөйләшәбез. Ничек итеп бу ситуацияны үзгәртеп була, ничек итеп яхшы якка борып була. Менә бу аның форматы. Шуңа күрә әзер булыгыз, сәгать 6 яртыдан алып, 5тән алып, менә шундый инде Мида авылында төркемнәргә бүленеп эшләргә. Менә бу шундый проект, ул ачык, сораулар биреп була, үзеңә басып сөйләп була, язып була, югалып тормагыз. Бу безнең уртак эш һәм нәтиҗәсе дә уртак булачак. Мин инде әйдәгез, сорауларыгыз бармы? Акыл фабрикасы буенча аңлашыламы форматы һәм программасы? Программасы форматы аңлашылса, мин сүзне бирәм Айратка. Айрат безнең алып баручы, сөйләүче дә һәм сезне дә селкетеп торучы кеше булачак. Айрат. Дуслар, сәлам. Мин беренчедән сезне белән танышыйм. Монда кемнәр Казан бар шәһәре, Казан кулны күтәрегез. Шәп. Чаллы бармы безнең монда? Чаллы? Юк, Әлмәт. Әлмәт килде. Шәп, рәхмәт. Кем тагын кайсы шәһәрләр монда? Биектау. Шәп, тагын Арча, Балташ. Исәнмесез, хәерле көннәр. Татарстан инде монда Казан белән генә чикләнмәгән, бик яхшы шул яктан. Чөнки без бүген сезнең белән татар мәктәбе үсеше турында фикер алышабыз. Бу бары тик Казанга кагылышлы сорау түгел. Һәрбер җирлектә татар мәктәбе Казаныбызда, Татарстаныбызда бар, һәм аның проблемалары, чишелешләре дә уртак булып тора.
Biz endi mana Tatar maktabi o'sishi Yezidiye deganda yarti yil ilk fanniy tekshiruvni yasay boshladik. Ул шундай ijtimoiy fanniy tekshiruv ishlari olib borildi. Biz umuman dunyo tajribasini boshda o'rgandik. Qayda nechik mana tibak tillardagi maktablar ishlaydi. Tibak tillardagi школы с региональным языком обучения. Ягъни бу Татарстанга ошаган ситуациядагы мәктәпләр, илләр, төбәкләр турында сүз алып барыла. Аларда ничегрәк бу мәктәпләр яшәп килә. Аның буенча безнең аерым лектор булыр. Ул лектор Алоис фонд колхозны. Менә бу безнең белгеч, аның турында җинтекләп сөйләр. Мин аның турында берничә сүз кенә әйтермен. Гомумән менә бу фәнни тикшерү турында берничә сүз әйтеп китәм. Сезнең һәрберегездә кулларыгызда менә бу кагаз бардыр. Шулай бит. Мин аны әзрәк сезгә ачыклап китәм. Менә бу фәнни тикшерүнең бер нәтиҗәсе булып тора. Анда хаталарга инде бик игътибар итмәгез, чөнки без аны әле шундай бу тип нәтиҗә түгел. Бу әле беренче этапның нәтиҗәсе дип әйтеп була. Бу нәтиҗәләр әле ул бик кыскача монда язылган. Чыннан дигәндә бу брошюра нигезендә 70 слайдлы презентация ята. Мин аның бер өлешен хәзер сөйләп китермен сезгә. Нәрсә өчен кирәк бу фәнни тикшерү? Biz гомумән татар телле мәктәпләренең проблемаларын да тикшердек, карадык, экспертлар белән сөйләштек. Башта без 15 төрле эксперт белән фикер алыштык. Менә Ектор Алоисны мин тәкъдим иттем инде сезгә. Марат Абыгибадинов күрсәтер үзегезне. Шулай безнең бүген әңгәмәдә катнашыр чит ил экспертлары һәм башкалар. Анарсын айрым безнең этап фәнни тикшерүнең айрым бер этабы фокус группалар булды. Ягъни без экспертларны бергә җыеп, алардан күмәк интервью алдык. Башта безнең татар мәктәпләренең директорлары булдылар, берничә кеше. Шуннан соң без укытучылар белән сөйләштек, татар мәктәпләренең укытучылары белән бу шулай айрым бер фокус группа булды. Һәм ата-аналар белән аралаштык. Алда әле безнең берничә фокус группа көтә. Хәзер бу шундай ярдәм итерсез инде мин кай вакыт рус сүзләрен кыстырам. Промежуточный ничек безнең була? Арадаш этапны, арадаш нәтиҗәләр дип әйтеп була моны. Әйдәгез киттек, безнең вакытыбыз бик күп түгел. Кликер инде безнең. Мин алдан бер сүзне генә әйтәм, тагын кириш сүзне. Менә бүгенге лекциялар һәм менә бу тикшерү хәзер әйтеләр. Бу сезнең өчен бер уйлану өчен материаллар була. Бу экспертларның фикере генә, сезнең фикерегез бүтән булырга мөмкин. Әгәр фикерегез булса, менә монда яза аласыз, аннарысын бәлки без сезгә микрофон бирербез. Һәм иң ахырда безнең 6-нчы яртыда бик мөһим өлеш көтә безне, бу ми давылы. Мозговой штурм була. Ми давылы нәтиҗәсендә без шул менә есть идеяны бергә язып китәрбез. Татар мәктәбенең үсеше буенча есть идеяны бергә язып китәрбез. Һәм бу исследование, тикшерү эшенә киреп китәр менә бу тәкъдимнәрегез. Ягъни сез экспертларны тыңлыйсыз, бу критический масса үсә сездә, бу мәгълүматның өлеше үсә һәм аның нигезендә, үзегезнең тәҗрибә нигезендә сез инде үз фикерләрне әйтерсез. Дәгез киттек. Беренче өлеше төбәк телләрдәге мәктәпләр, дөнья тәҗрибәсе, экспертлар карашы дип атадык. Ул сезнең менә бу брошюркаларда бар. Тәҗрибә төрле, кайсы бер илләрдә тулысы белән татар мәктәбенә охшаган мәктәпләр эш итә, ягъни төбәк телләрдәге тулысы белән белем бирүче, төбәк телләрдә тулысы белән белем бирүче мәктәпләр бар. Ул Испаниянең Каталония төбәгендә, Басклар илендә бар.
Бүйік Британия дегенде Уэльс деген төбәкне беләсезме? Менә шунда вали телендә тулысы белән укытыла торган мәктәпләр бар, һәм алар күптән түгел генә эш итә башладылар, һәм 10-15 ел эчендә алар бик яхшы нәтиҗәләргә килделәр. Аның буенча күп кенә тикшеренүләр интернетта бар, инглиз телендә дә, хәтта рус телендә дә ул тикшеренүләр бар. Канада беләсендә Квебек төбәге, анда тулысы белән француз телендә укытыла торган мәктәпләр бар. Бу инде аларның инглиз телле мөхиттә юк диярлек дәрәҗәдә, күбрәк инде француз телендә булган мөхит һәм мәктәпләр эштә. Франция дигәндә менә анда шулай берничә төбәк телләр бар һәм шул төбәк телләрдә билингваль мәктәпләр эш итә. Һәм бары тик төбәк телләр фән буларак кына укытыла, башка бу төбәк телендә белем юк, бары тик тел генә. Бу Сингапурда, Австралиядә, Америкада, Финляндиядә. Ну, Финляндия дигәндә без монда швед телен күз алдында тотмыйбыз. Нигәдер безнең бу бармый. Менә шундый безнең бар карта, сез күргәнсездер, монда шундый географиясы, төбәк телләрдәге мәгариф системасының географиясы. Бу Татарстанга ошаган инде ситуация. Ну, так, хәзер мен менә моның турында берничә сүз әйтеп китәм. Менә гомумән Татарстан тәҗрибәсе турында әйткәндә, иҗтимагый караш шундый бар, җәмгыяви караш. Безнең 4 типтагы җәмгыять 4 типтагы татар мәктәбен күз алдында тота. Ягъни бу җәмгыятьнең карашы, уртак шундый карашы, усредненный. Беренче тип ул татар телле гимназиялар, алар чын-чынлап татар телендә укыталар фәннәрне, алар бармак белән санарлык, сез ул проблеманы беләсез. Икенче типтагы мәктәп, җәмәгатьчелек шулай дип аны күрә, ул татар телле мәктәпләр дип язылган, анда татар мөхите бар, анда татарча укытучылар аралаша, укучылар күпчелеге татар телен белә, әмма фәннәр күбесенчә рус телендә, фәннәр рус телендә укытыла. Бу инде безнең татар мәктәпләренең төп өлеше. Üçüncü tipi ул шундый этник-культур компонент белән булган татар мәктәпләре, анда инде гомумән татар телендәге белем бирү каралмаган. Бу инде Татарстанда һәм Татарстаннан тыш булган татар мәктәпләре турында сүз бара. Һәм инде 4нче тип ул рус-татар мәктәбе дип аталган. Анда кайвакыт татар мөхитен очратып була, күп очракта бу мөхитне кызганыч очратып булмый. Әмма аталышы рус-татар мәктәбе, анда татар класслары булырга мөмкин. Бу шундый 4 типтагы мәктәп, җәмәгатьчелек шуны күрә. Бәлки башка типлар да бар, әмма аның турында ничектер кеше белеп бетермиләр. Һәм менә бу 4 типтагы мәктәп, аның ошаган мисалын башка илләрдә дә күреп була. Хәзер ничек бармый? Буламы? Хәзер инде берничә проблема да талып китик. Кадрлар мәсьәләсе. Авропа тәҗрибәсен шундый уртак итеп карасак, Авропада төбәк телле мәктәп укытучыларын әзерләү, телне начар белгән укытучыларны яңадан әзерләү системасы бар. Аның турында инде экспертыбыз сөйләп китәр. Ягъни элек шундый ук күпчелек Авропа төбәкләрендә гомумән төбәк телләрдәге мәгариф булмаган. Безнең Татарстанга татар теле мәгарифкә күпме ел? Татар мәктәбенә 25. Кем тагын күбрәк әйтә ала? Татар мәктәбенә күпме? Менә как вот институт буларак бу 90-нчы елларда булдырыла. Иртәрәк булмаган микән татар мәктәпләре? 120-130 ел дип әйтеп була.
Марат абый аны бәлки безне анарсын икенче төрлерәк әйтер. Ягъни татар мәктәбенең традициясе, тәҗрибәсе, тарихы бик тирән дип әйтеп була. Татар теле мәгариф электән элек булган, нәкъ бүгенге типтагы мәктәп инде ул шулай ук бер гасыр дәвамында диярлек эш итә. Менә Ауропада андый тәҗрибә булмаган, 25-30 ел элек кенә ул телләрдәге мәгариф барлыкка килә башлаган. Кайсы бер илләрдә хәтта 10 ел элек кенә барлыкка килә башлаган. Кайсы бер илләрдә, мәсәлән, менә Эктор әйтер, Окситаниядә да берничә ел гына эш итә ул мәктәпләр. Әмма алар ниндидер нәтиҗәләргә килделәр инде. Һәм менә шуңа күрә без аларның тәҗрибәсенә таянырга тиеш булабыз, чөнки алар инде ниндидер уңышларга ирешкәннәр. Һәм аларның, мәсәлән, укытучылары юк диярлек дәрәҗәдә булган. Ягъни төбәк телләрен камил дәрәҗәдә белгән укытучылар булмаган. Хәзер алар бар, ничек шулай килеп чыккан. Бик көчле итеп әзерләү системасы формалашкан, бик көчле переподготовка инде, квалификацияны күтәрү системасы барлыкка килгән. Һәм элек бар итек дәүләт телен генә камил дәрәҗәдә булган кешеләр, укытучылар, алар төбәк телендә бик камил дәрәҗәдә белә башлаганнар. Безнең хәзер ул проблема белән очрашып була, кайсы бер татар мәктәпләрендә татар телендә укытырга тиешле укытучылар кайвакыт телне камил дәрәҗәдә белмиләр. Мин үзем дә татар телен камил дәрәҗәдә белмим, әмма менә татар мәктәбендә укытырга бик шат булыр идем. Мин уйлыйм, миңа 1-2 ай укырга да татар телен яхшылап интенсив узарга да мин татар телендә укыта алырмын дип уйлыйм. Минем шикелле кешеләр, яшь буын университетны бетергән сәләтле яшьләр, алар аз түгел. Аларны шулай ук, бу инде гипотеза буларак, аларны шулай ук берничә ай дәвамында татар теленә, яхшы татар теленә, әдәби телгә өйрәтеп була. Һәм менә кадрлар мәсьәләсенең бер чишелеше дә шундый була ала. Хәзерге вакытта дигәндә, менә бу Марат Вазыйхович Лотфуллинның бөтенегез беләме, менә монда. Мәгариф үстерү институтының белгече, баш белгече, фәнни белгече. Һәм менә ул шундый саннар китерә. Мәсәлән, бу балалар бакчасына карата, балалар бакчалары өчен ел сайын 500 тәрбиячене чыгарырга кирәк. Татар телле тәрбиячене. Хәзер ул 60 тәрбияче генә әзерләнә. Бәлки күбрәктер саннар буенча, диплом буенча, әмма чын татар телле тәрбиячеләр елына бар тик 60 кына чыга. Һәм укытучыларга карата да шундый проблема бар. Шуңа күрә быел инде бу проблеманы президентыбыз да күтәреп чыкты. Ул милли мәгариф институты турында әйтте, шундый инициатива була. Алла берсә, бәлки шундый университетыбыз, милли педагогик университет барлыкка килер. Әмма анда ничегрәк укытылыр, әле нинди укытучылар чыгыр, әле бу зур сорау астында. Киләсе слайд бар. Инде методика турында сүз алып барганда, безнең менә Алсу Гилмутдиновна дигән экспертыбыз бар. Ул ялгышмасам Гумбольдт университетында үз диссертациясын яклаган кеше. Аның фикеренчә, Татарстанда билингваль методикаларга таянып эш итүче мәктәпләр юк. Билингваль методиканы кызганыч әле Татарстан үзләштермәгән. Чөнки аның үз фәнни нигезләре бар, аның үз методикасы бар. Ничегрәк, нинди пропорцияда татар телендә укытырга, нинди пропорцияда рус телендә укытырга, һәм гомумән инде хукукый статустан да юк билингваль мәктәпләр. Ике теллек бар ул мәктәпләрдә, әлбәттә рус телендә дә, татар телендә дә балалар сөйләшә татар мәктәпләрендә. Әмма
Методикасы dünya tecrübesine, fenni metodikaya negizlenip işitüşü bilingvallik әлі bizde yok. Әміне qaysı bir Avrupa illerinde indi андай tecrübe var. Hem anda türlü proporsiyada qaydadır 50'ge 50 okutıla, qaydadır 70'ge 30, yani 70% mesela eğer de bizim misalga qarasak 70% okutılar tatar tilinde 30% rus tilinde mesela яки 30'ga 70 керісінше. Qaydadır mesela başlanmış mektepte көбірек төбәк телләрдә бирәләр белемне, анарсын өлкән классларда күбрәк төп дәүләт теленә кешеләр. Кайсы бер өлкәләрдә киресенчә башта башлыйлар. Әгәр дә төбәк телен балалар начар беләләр, башта белемне башлыйлар инде. Алар белгән телдә һәм әкренләп күчә башлар төбәк теленә. Бу төрле мисаллар. Last slide. Инде бу инде bizning kengashlar ketdi. Bunda ma'lumot bizning to'lisi bilan qizg'anish silay olmayman men. Shunga ko'ra men nechikdir bir ilishdan ikkinchi ilishga ko'cham. Mana kengashlarga kirganda ekspertlarning kengashlari. Mana bu kengashlar birinchi shirakda endi albatta bu har biri biz jamiyatda Tatariston jamoatchiligi orasida, tatarlar orasida gina tugul, rus tilli kishilar orasida da bu sözlerini işaretli bula, tillerinin statusların tekizleştirirge gerek. Bu elbette gerek degende, bu gerek sözü aslında bir küp gameller tıra. Ama bu indi şunday ortak bir umumi bir takdim. Халық қанунында, дәулет өлкәсендә дә төбәк телләрен дәрәҗәсен үстерү кирәк. Ягъни кешедә, мәсәлән, Татарстанга килгәндә, татар кешеләре арасында гына түгел, рус кешеләре, башка милләт вәкилләре арасында татар теле ул бер үз анның бер өлеше булырга тиеш. Татарстан үз анның бер өлеше булырга тиеш. Менә әйтәләр бит, рус кешесе дә әйтә, мин Татарстаннан. Әйтәләр бит. Мин Татарстанлы. Анда идентичность бар, төбәк идентичности, региональная идентичность. Хамна бу өлешнең, бу үзанның бер өлеше, шул телнең татар телен әзрәк булса да белүне кертергә кирәк. Татарский язык должен стать частью региональной идентичности всех татарстанцев. Такая рекомендация. Икенче, инде бу шулай һәр вакыт бу сүз коела муниципаль һәм дәүләт хезмәткәрләренә төбәк телләрен тапшыру өчен квалификацион имтиханнар системасын оештыру. Ягъни менә муниципаль хезмәткә керә кеше, ул татар теле имтиханын бирә. Һәм бу күбрәк бары тик татар теле районнарга гына кагылмый, бу барлык Татарстанга кагылырга тиешле бер рекомендация тәкъдим. Икенче, ул телләргә икътисади бәя бирергә кирәк. Дать экономическую стоимость языкам. Ягъни, мәсәлән, кеше эшкә керә, һәм эш бирүче, работодатель аңларга тиеш. Ике телле кеше аның өчен күпкә әһәмиятлерәк. Чөнки ул теге маркетинг ягыннан, клиентларны җәлеп итү ягыннан ике телле ул кеше ул күпкә мөһимрәк булып китә. Ул нидер истәмә кертә ала, нидер истәмә кырым кертә ала аны кеше. Мин менә без күпбездер кафега кереп, әгәр дә татар телле сатучыны күрсәк, ничектер күңел йомшара, шулаймы? Бармы анда нәрсә? Һәм менә бу әйберне аны ничектер хокук системасына түгел, ничектер күбрәк аны турында сөйләргә кирәк. Нинди өстенлекләр бирә бизнеска менә ике телле кеше. Дүртенче тәкъдим билингваль мәктәпне тәмамлаучылардан
төбәк телләрендәге мәктәпләрне тамамлаучылардан тәрҗемәчеләр, дизайнерлар, яңа медиа контент булдыручылар кластерын оештырырга кирәк. Ягъни аерым бер хезмәт рыногы оештырырга тиеш менә бу татар телле кешеләрне үз эченә кертә торган. Безнең ул оеша башлаган инде, шулай бит. Татар журналистлары бар, безнең эшмәкәрләре бар. Һәм бу үсә барыр, ул тренд бар, Аллаһка шөкер. Мин инде тизрәк бу нәтиҗәләрне сөйләп китәм. 5-4 минут минем кала. Шулай киңәшләр арасында республикада тел сәясәте концепциясын булдыру һәм менә бик мөһим бер шундый караш, бу принцип инде. Максатчан сәясәт ул ике буыннан гына үз нәтиҗәләрен бирә. Ягъни без телне тигез дәрәҗәдә кулланышка керсә, әле ике буыннан соң гына безнең чын-чынлап тел статуслары тигезләшер. Ике буын, ягъни 30 елдан артык, 30 ел дәвамында башкарыла торган сәясәт кенә үз нәтиҗәләрен бирер. Һәм менә 25 ел эчендә Татарстанда булган сәясәт, ул әзрәк булса да үз нәтиҗәләрен бирә башлады, әмма ул әлбәттә әле камил түгел. Һәм моны күздә тотып экспертлар шундый нәтиҗә ясаганнар. Безгә тел сәясәте концепциясе кирәк һәм дөнья тәҗрибәсенә таяна торган концепция кирәк. Әлбәттә бу Россиянең хокук системасын күз алдында тотыла торган әйберләр инде. Бу икенче киңәш бик мөһим. Киңәш җәмгыятьтә билингвальлекне һәм полилингвальлекне, күп телләрне белүне актив пропагандалау кирәк. Бу аерым бер медиа концепцияда булырга тиеш. Чөнки башка илләрдә андый нәрсә бар. Бездәге шикелле менә татар теле нәрсәгә кирәк, ул башка Авроп илләрендә дә шулай булган. Алар да әйткәннәр, нәрсә өчен безгә мәсәлән вали теле Уэльста. Инглиз телендә дә сөйләшә алабыз. Безнең төп дәүләт теле инглиз теле, андый әйберләр дә булган әлбәттә. Башка төбәкләрдә андый әйберләр булган. Әмма максатчан менә шундый сәясәт үз нәтиҗәләргә китергән. Аннарсын шундый киңәш төрки телләрдә үзенчәлекле контентны булдыру. Ягъни күбрәк казахлар белән, күбрәк төрекләр белән, күбрәк Үзбәкстан халкы белән эш итү, бердәм медиа кырны булдыру, методикалар буенча фикер алышу, чөнки безнең телләребез дә уртак, проблемаларыбыз да уртак булырга мөмкин. Татар телендә белем бирүче мәктәпләрне үстерү программасын кабул итү, башка территорияларда үрнәген тарата торган модель мәктәп булдыру, ягъни без модель мәктәпне булдырабыз. Һәм аның нигезендә инде идеаль татар мәктәпне булдырабыз. Берничә ел эшли, һәм аның нигезендә без бу үрнәкне, бу мисалны таратабыз башка мәктәпләргә. Шундый тәкъдим. Һәм инде сынысы бер-ике татар телле мәктәпне укучыларын, уңышларын бәяләү нигезендә халыкара программа системасына кертү. Бизны бу программаны беләсездер, укытучылар. Система оценки учащихся международная. Халыкара бу система, аңарга татар телле мәктәпләрне кертү. Кайсы бер мәктәпләребез инде Татарстанда бу система керә башлаган. Ничек бу системага кереп була? Бу афойдагыз так. Беренче чиратта бу монда бизнес турында гына сүз бармый, шулай IBO системасы бар. Без аның турында сөйләп китербез әле. Бу системаларга керү кандидат буларак һәр вакыт анда заявка да биреп була. Менә визага. Бу инициативаны күрсәтәсен, әкренләп аларның стандартларын өйрәнәсен һәм бу стандартлар нигезенә таянып
эш итә башлыйсың. Кайсы бер мәктәпләребез инде бу системага керә башлаган дип әйтәм. Икенче слайд бик буларны әйтеп тормыйм инде, безнең хокукый проблемаларыбыз бар. Анда институт прописки дигән нәрсә бар. Татар телен белмәгән балалар татар мәктәбенә укырга керә. Аннарсын безнең конкурс системасы хәзер юк татар мәктәпләрендә, элек бар иде. Аннарсын инде гослар әлбәттә үзенең өлешен кертә. Һәр бер проблема белән эш итеп була. Мәсәлән, шундый тәкъдим. Татар телен белмәгән балалар татар мәктәбенә керсә, аларга аерым бер адаптацион программа күрергә. ИПР дигән механизм бар. Бар бит безнең. Индивидуальный план развития, шәхси үсеш планы. Менә шуның нигезендә хәзер закон андый мөмкинлек бирә. Шуның нигезендә 1 ел эчендә шундый шәхси эш алып барырга шундый балалар белән кем татар телен белми. Әлбәттә бу кыен, бу нинди ресурслар таләп итә, укытучыларның ресурслары вакытын таләп итә. Әмма моны аерым бер механизм буларак программага кертсә, һәм аңа нинди ресурслар җибәрсә, акчалар финанслау әзрәк булса, бу әзрәк булса да бу татар телен белмәгән балаларның проблемасын чишер иде. Татар мәктәпләрендә татар телен белмәгән балаларның. Җәмгыяви куркулар инде сез беләсез, ата-аналар әйтәләр, бердәм дәүләт имтиханын татар телендә биреп булмагач инде, алар менә рус телендә укытыгыз диләр. Бу инде төп проблемаларның берсе. Аның турында күп сүз алышып була, әңгәмә хәтта кырып була, чыннан да бу шулаймы, юкмы? Әлбәттә, хәзер бу таләпләрне күздә тотып, безнең сәясәтчеләребез дә аның турында әйтә. Җәмгыяви куркулар инде ул сездә бар, сезнең кагазларыгызда. Киләсе слайдлар. Бу инде уңай яклары татар мәктәбенең, сез аны күрә аласыз үзегезнең брошюркаларда. Киләсе слайд. Мөмкинлекләр. Бу инде безне свод анализы башлаган нәрсә. Уңай яклар, мөмкинлекләр һәм җитешсезлекләр. Киләсе слайд. Берничә гомуми тәкъдим инде мин сөйләп киттем аларны. ИПР аша, башка слайд. Хокукый иҗтимагый тәкъдимнәр. Бу инде ата-аналар белән эш итү, ата-аналар берлеген булдыру һәм бу ата-аналар берлегеннән булган таләп кую бердәм дәүләт имтиханын татар телендә, башка төбәк телләрдә бирү мөмкинлеген таләп итү. Бу ата-аналардан килә торган эш таләп булырга тиеш. Мәктәпләрдән, мәгариф министрлыгыннан гына түгел, иң беренче чиратта ата-аналардан. Без беләбез инде, менә ата-аналар инде хәзер бик күп нәрсәне хәл итә алалар. Татарстан мисалында без аны күрдек. Әгәр дә татар телле ата-аналар үз берләшмәсен булдырып, шундый таләп турында һәр даим сөйләп китсәләр, бу бердәм дәүләт имтиханын төбәк телләрдә бирү мөмкинлеген үстерер иде. Бу аерым бер стратегия, аның турында сөйләргә кирәк әлбәттә. Пиар стратегия турында әйттек, татар телле белем нәрсә өчен кирәк. Бу аерым бер пиар стратегия булырга тиеш. Мәгариф журналы бездә юкмы монда? Гаилә һәм мәктәп журналы юкмы? Кызганыч чакырдык аларны. Менә экспертлардан булган киңәш хукукый проблемаларга күбрәк игътибар итү. Россия хукукый системасына карата булган тәкъдимнәр турында. Менә алар буенча аерым бер бүлек булырга тиеш мәгариф журналларында. Укытучыларыбыз, директорларыбыз, урынбасарлары күбрәк хукукый яктан, хукукый якны яхшырак белергә тиеш. Һәм белергә генә тиеш түгел, тәкъдимнәрен дә кертергә тиешләр. Бу бары тик экспертларның эше генә булырга тиеш түгел, бу җәмәгатьчелек тарафыннан, мәктәпләр тарафыннан, ата-аналар тарафыннан яңгыртылган тәкъдимнәр булырга тиеш. Аның өчен һәр даим сөйләргә кирәк, аңлатырга кирәк, аңлату, агарту өчен алып барырга кирәк. Бу шулай дәүләт сәясәте булырга тиеш. Һәм шулай моны әгәр дә без татар телле мәктәпләр үсеше турында үсеше программасы турында
сөз алып барабыз екен, бұл программаға кіріге тиішті әйбірлер. Хам тіл өсіші концепциясына да кіре алдырлық үлішлер. Келесі слайд. Milli Üniversitetini bulduru degeni kurduk. Şimdi biz tege atnada Milli Üniversitet turunda fikir alıştık, uz təqdimlərini kırttık. Allah bilsə, indi belki o cemaatçilik tarafından işley başlar. Okutuşular, ne bunu kurduk. Şimdi bilingual pedagoglarga okutuşular stajirovkaları kerakdir. Biz dünya təcrübəsini sevirik, onu көрерге қарарға керек. Biz мұнда теория негізінде оны білеміз. Сәләтлі оқытушыларны татар тілді мәктәпләргә баруны стимуллаштыру турында сөз алып бардық. Яңа буын оқытушылар, егетләр күбрәк керектер мәктәптә. Кім шуның үшін, кім шуны хуплый? Барысы да хуплый, шыннан да егетлер татар мәктәпләрендә җитәрлек түгел. Мен бетерәм, соңгы киңәшләр, соңгы слайд. Бу мин уйлыйм төп слайд. Без менә төрле фикерләр нигезендә менә шундый татар телле мәктәпләрнең киләчәк модельләрен яздык. Бу шундый барды гипотеза рәвешендә генә. Bu ninder belki ideal qaraştır, ama biz hozir shunday modellarni ko'z oldida tutamiz. Belki tag'in ninder model kerak, tag'in narsadir yetmaydi. Belki birsin sızılmat tashlaymiz. Biz mana shuning turida hali oxirida sizning bilan сөйләшәбез. Maktab modellari tezgina anlatib bitiraman. Endi birinchisi u sәләтле qiziqsonuvchan bolalar uchun oz komplektli maktablar. Sonsi bizning Qozonda bor degan maktab, Мәскәүдә интеллектуал мәктәп дигән бар, алар менә Актанышта эшләп караганнар иде. Менә шуның типындагы аз комплектлы татар телле мәктәпләр берничә булырга тиеш. Икенчесе ул теге камил инфраструктурасы, бәлки анда бассейн да булырга тиештер. Шундый көчле белем бирү үзәкләре булырга тиеш. Икенче гимназия типындагы, бәлки күбрәк анда инновацион әйберләр дә керергә тиештер. Qozon turunda aytganda endi har bir rayonda андай maktab bo'lurga тиеш. Мәскәү rayonida гына түгел, har bir rayonda андай maktab bo'lurga тиеш. Тиеш сүзен яратмыйм, әмма туры килгәндә шулай сөйләдем. Кем тиеш, шундый сорау туа. Һәм автобус йөри. Әле менә микрорайон буйлап автобус йөри, балаларны китерә ул мәктәпкә. Менә безнең 12нче мәктәп бар, яһуд телле мәктәп, еврей мәктәбе. Анда алып киләр автобус белән. Ни өчен без үзебезнең Казаныбызда шулай ук берничә шундый мәктәп, татар телле мәктәп булдырып, анда йөртә алмыйбыз балаларны. Бу бик зур проблема, ата-аналардан әйтелгән проблема. Мин ни өчен белмим татар мәктәбенә, чөнки безнең якларда ул юк, һәм мин аны машина белән алып йөртә алмыйм. Шундый проблема бик еш очрады ата-аналар фикерендә. Üçüncü tip, ул факультетлар системасы шикелле эшләтә торган мәктәп, бу 7-8 класстан башлана, ул берничә кичкенә мәктәп бер канат астында. Ул анда иҗади юнәлеш, медиа юнәлеш, бәлки анда физмат, татар телендә физмат булырга тиеш, һәм башкалар. Дүртенчесе ул чит телләрне, ягъни полилингваль гимназия. Полилингваль гимназия, бишенчесе ул шәхси мәктәп, анда инде аның нигезләре икенче төрле булырга мөмкин. Гафу итәрсез, вакытны күп алдым. Сораулар бирергә мөмкинлек юк, чөнки минем теманы дәвам итә киләсе эксперт, һәм бу сорауны аңа да биреп булыр, һәм мин дә аның янында басып торырмын. Виктор Алойсовка шул вакытта сүзне бирәм. Рәхим итегез, бу лекция инде безнең рус телендә була. Здравствуйте. Birinchisi aytaman, bu bizning o'tgan yil boshida seminarda ham fikrni ko'ra olasiz.
Кайсысын яшы білген кішілеріне Здравствуйте. Я буду немного помогать, потому что мне немного сложно говорить на иностранном языке. Тем не менее, мне попросили говорить о мировом опыте, о преподавании региональных языков. И это, конечно, очень сложно, потому что в первую очередь мы говорим о опыте десятков стран, и каждая страна это очень по-разному, и даже в одной стране есть разные регионы, которые тоже решили одинаковые проблемы по-разному, потому что просто ситуация с языками совершенно разная с одной страны и с одной региона на другой. И с другой точки зрения, я работаю социологом, я не педагог. Я здесь буду говорить больше с точки зрения социолога, а не педагог. То, что чуть-чуть я знаю о социологии языков, а совершенно меньше о педагогике. Но как начало я хотел вам, сначала я буду вам говорить какие общие вещи, потом мы немного будем говорить о Канаде, и в основном я буду говорить о один опыт стран Басков. Но вначале я вам хотел обращать внимание на одно пособие, которое есть в интернете, в открытом доступе. Есть Фрисский исследовательский институт, который публикует одни брошюры на 40-50 страниц о как развивается преподавание определенного языка в определенном регионе Европы. Каждый год есть примерно 2, 3, 4 новые досье. На сегодня есть 48 досье в открытом доступе, они почти все на английском языке. Представляют опыт из 22 государств и 44 языка. То есть то, что мы встречаем в Татарстане, в Марьине, в Чувашии, в Башкортостане, просто это обычно. Такая проблематика, такой вопрос существует везде в мире практически, потому что многоязычные страны это практически все страны мира. В Европе я только знаю Исландия и, может быть, Малта, у которых не является двуязычной или многоязычных странах. Я происхожу из Испании, там есть 13 коренных языков. Немного от истории. На самом деле, в протяжении большей части 20 века в европейских государствах существовало отрицание мнений о преподавании региональных языков. Считалось, что они мешают изучению большой язык, общегосударственный язык. Это был обычный тренд практически во всех европейских государствах в самой большой части 20 века. Часто их знание считалось аномалией, и даже сегодня. Нормальным гражданам страны это был монолингв на языке, который является самым распространенным в этой стране. И эти, которые говорят на другом языке, это какие-то странные вещи. Хотя они могут быть 20, 30, 40% населения. И тоже нередко это власти боялись, что владение региональным языком поставит под угрозу консолидацию, единую нацию и территориальную целостность государства. Поэтому в протяжении практически до большая часть 20 века во многих странах преподавание региональных языков, даже их использование в школах было запрещено. Например, в моей стране, Испании. Но немного это началось изменить из-за большие социальные изменения, которые происходили в обществе.
И один из опытов, самый впечатляющий, эти, которые были, потом влияли во многих странах мира, это опыт Квебека в 60-х годах. В 60-х годах что получилось? В Квебеке прошла так называемая тихая революция, которая коренным образом изменила такая структура региона. В этом моменте из-за разных причин самосознание франкоязычная часть населения, которая была большинством, но началось расти. И в связи с этим они изменили свое отношение к англоязычной части населения, которая на самом деле доминировала экономике до сих пор. Но на этом фоне что происходило? Что некоторые англоязычные родители начали бояться о том, что свои дети не владеют достаточно хорошо французский язык. И они не были довольны. Вопреки тому, что французский язык изучали в протяжении всего образования, до 12 лет, они не были способны говорить на нем. И в этом моменте группа родителей в город Сен-Ламбер, это на пригороде Монреала, начали внедрить под руководством университетских исследователей в 1965 года преподавание на французском языке для англоязычных детей. И это было только один опыт, начало 26 детей, которые начали это обучение. 1965 года. Извини. Я пошел немного дальше. Важно иметь в виду, что они хотели. Программа имела следующие основные цели. 4. Они важны. Обеспечить участвующих детей практическими навыками как в письменности, в письменном, так и в устном аспекте французского языка. Во-вторых, поддерживать нормальный уровень развития английского языка. В-третьих, гарантировать академическую успеваемость в соответствии со способностями в этапах обучения учащихся. И в-четвертых, привлекать учащимся понимание и принятие франко-канадцев, их языка и культуры, не умаляя принятие студентами и их идентификации к англо-канадской культуре. Они не хотели ассимилироваться никаким образом, но им было важно изучать французский язык, потому что это начало иметь важность, какая-то социальная важность, какая экономическая важность. Пожалуйста. На самом деле эксперимент оказался очень успешным. И в университете они следили все это развитие. И эти специалисты могли доказать, что эти дети прекрасно успели всем, которые они представили перед собой. Они изучали все предметы на нормальном уровне, и кроме этого, они знали очень хорошо французский язык. И это была цель. Вследствие этого, этот опыт распространился в Канаде, в Квебеке,
Канаде, в США и тоже в Европе. Но имеем в виду и очень важный момент. Кто на самом деле хотел это сделать? Кто начал? В случае клеветка инициаторы были носители доминирующего языка, которые считали, что им выгодно изучать другой язык. В Европе это, как правило, но не всегда, не так, но наоборот. Это представители национальных меньшинств, которые хотят, чтобы дети изучали именно этот национальный язык. Но и в одном случае, и в другом, это очень важно. Всегда инициаторы этих новостей, это двуязычное обучение и в Европе, и в Америке, это родители или небольшие гражданские организации, а не государство. Эти родители создали первые классы, первые школы на языке, который им нужно. И для кого? Тоже очень важный момент. Школы с обучением на миноритарном языке часто объединяют в одном классе носителей и неносителей языка. И это важно. И часто в городских условиях большинство или подавляющее большинство детей, посещающих этих классов, не говорит дома на этом языке и даже почти не встречают его в среде. В этих случаях, как правило, стоит начать подготовку метода погружения уже в дошкольном образовании, чтобы уже с первого класса дети могли до какой-то степени уже учиться на этом языке. Пожалуйста. Но очень важно, не только школа. Школа это средство, но это одно из средств, и возможно это не самое важное из них. В условиях, где язык большинства сильно доминирует в обществе, самого по себе школьное образование, даже полностью на миноритарном языке с первого до последнего года, недостаточно, чтобы дети, как правило, усвоили миноритарный язык на уровне языка большинства. Это в стране басков это понятно, например. Поэтому в рамках позитивной языковой политики необходимо, примерно, 3 вещи в основном. Во-первых, увеличивать контакт детей и всего населения с миноритарным языком на улицах, посредством привлекательных СМИ и так далее. Если нет контакта, как? Второе, нужно увеличить потребность в миноритарном языке, то есть, чтобы его экономическую стоимость. И это и в государственном секторе, и в частном. И в-третьих, нужно улучшить отношение населения к миноритарному языку. Но, пожалуйста, не надо только говорить. В основном не надо говорить, надо действовать. Это пример татарской школы в Чувашии. Это как? Говорится одно и делается абсолютно обратного. Как можете сказать? Сохраните язык, родной язык на русском языке. Что-то не работает, кто-то ничего не понимает. Мы проводили много опросов в Чувашии, мы
примерно 4000 детей мы опросили. Из последних опросов, например, это было в 2 районных центрах в Чувашии. Мы спросили, на каких языках они говорят с в разных контекстах. Дома эти школьники, 20% из них говорят только по-русски. 20%. А в школе с одноклассников 50% говорят только на русском. А с преподавателем 70% говорят только на русском. В школах в Чувашии практически нет ничего на чувашском языке. Ничего. Контакт с этим языком, который считается, что надо изучать, не существует. Пожалуйста, 3 песни, 3 раза в год, чтобы было, вот, мы сохраняем чувашское наследство. Все. Это что есть. Поэтому в школах нам не надо только преподавать язык, нам нужно дать благоприятные условия, чтобы дети считали, и преподаватели считали, что там можно говорить на этих языках, можно использовать. Если вы хотите, чтобы в вашей школе они изучали татарский, русский и английский, например, надо их, чтобы эти языки были в пространстве, чтобы были считались нормальными, чтобы были считались легитимными в этом пространстве. Иначе все будут говорить на русском, потому что в пространстве говорите на русском. Да, я хотела спросить, это говорится про национальные школы чувашские или про... Это в районных центрах Чувашии все школы это русскоязычные. Но тем не менее, официально в Чувашии, по крайней мере до августа этого года, цель была преподавать и чувашский язык. К сожалению, в районных центрах Чувашии нет национальных школ вообще. Кроме в самых маленьких районных центров, по крайней мере, 4 года назад. Сейчас не знаю, что и там происходит. Пожалуйста. А сейчас будем посмотреть один пример Пасской автономной области. Пасской автономной области это часть Испании на севере. Там есть 2 миллиона жителей. Это очень маленький район. Это, если Википедия и я хорошо прочитал, это 1% пространства Татарстана. Это какой-то район Татарстана. А баскский язык это генетически изолированный язык. Это не индоевропейский, но на самом деле это совершенно другой язык. Вообще не похож на испанский. На самом деле намного более похож на татарском, чем на испанском. Агглютинативный язык, в конце слова, все, не важно. И на сегодня есть 700 тысяч говорящих на нем. То есть в 5 раз меньше, чем татарский, если не ошибаюсь. Пожалуйста. Концепт национального состава населения в Испании, вообще в Западной Европе, это немного запутанное понятие. У людей нет такое представление, что я такой или такой. Но чаще всего это и такой, и такой. Именно, что касается в стране басков, именно там были и есть много мигрантов из других районов Испании и из-за рубежа. Таким образом, чтобы там не можем говорить, что это баски, которые когда-то теряли свой язык. Нет, это просто люди из многих происхождений, первого, второго, третьего, 10-го поколения, которые там живут. На сегодня примерно 20% населения родилось в других районах Испании, 10% населения родилось вообще в других странах. И это первое поколение, второе представительство. Пожалуйста.
Когда мы хотим узнать, какая ситуация с языком, это очень важно, очень важная такая диаграмма. Это посмотрим, сколько людей говорят, владеют этим языком, но тоже по возрастным группам. А представьте, самые старые говорят гораздо больше, чем молодое поколение. Типичное. Но в стране басков это 1981 года, это первый раз после диктатуры Франко, где было возможно опросить о владении языками в Испании. И даже в максимум это только 35% населения, которые знали в самых старших возрастных группах, владели баскским языком. В городах тогда примерно 7% населения говорило с детьми на баскском языке. Вот, это ситуация, которая была в 80-е годы. Пожалуйста. В этих случаях, что они создали в стране басков, они дали выбор родителям, какой язык обучения они хотят для своих детей. Они создали так называемые 3 модели. Модель А, Б и В и Д. В баскском языке не существует буква С. Поэтому А, Б, Д. Странно, но так. Модель А это абсолютно все на испанском языке, кроме предмета баскова. Модель Б это половина предметов на баском и на испанском. И модель Д это полностью все на баском языке, кроме предмета испанского. В этом случае, как вы думаете, что выбрали родители начала 80-х годов? Первую модель. Пожалуйста. Модель А. Почти 80%. Конечно. Зачем нам нужен баскский язык? Вообще, зачем? Конечно. Пожалуйста. Ну, тогда начинается то, что я вам говорил, языковая политика. А языковая политика в пользу миноритарного языка, не мажоритарного, пожалуйста. Тоже есть такая языковая политика. В этом случае, что они начали делать? Например, увеличить контакты с языком. Двуязычные надписи практически везде, на улицах, на дорогах, в государственных учреждениях, на 2 языках. Здесь нет. Посмотрите, что есть. Например, английский, русский. Это что я видел. Пример. И потом создание очень привлекательных СМИ на баскском языке. Например, телевидение. Телевидение, которые были матчи по футболу. И их только было на баскском языке. Которые были фильмы, сериалы современные, где были детские программы. Много мужчин начали посмотреть баскское телевидение, вопреки они ничего не поняли. Но там был Реал Мадрид, там был Атлетико де Билбао, там была Барса. Но это много, это очень дорого. Но они это сделали. Увеличение подробностей в миноритарном языке. Баскский язык начал быть обязательным, чтобы построиться на работу в госадминистрации, как преподаватели в школах, чтобы работать как врач или медсестра в здравоохранении. Не во всех случаях, не во всех на перфектном уровне знания, но потихоньку это начало сделаться. Конечно, это не можно сделать сразу, в первый день, потому что просто нет людей, которые владеют этим языком. Но эта политика была потихоньку это сделать. Но одновременно, если
внедряя се эта политика, необходимо в этом же моменте создать условия, чтобы все население действительно смогло изучать баскский язык. И взрослые, и дети, потому что нельзя и несправедливо потребовать знания какой-то либо языка, а потом не дать возможность изучать его в совершенстве. И они тратили много денег именно на это тоже. И улучшение отношения населения к милитарному языку, среди прочего, они начали показать родителям, что выпускники и учащиеся в школах на баскском языке получают такие же результаты, чем остальные, чем эти, которые учат на испанском языке, только на испанском языке. Кроме этого, эти дети тоже владеют и баскским языком. В дополнение, все остальное, по крайней мере, одинаково. Тоже в течение 30 лет они сделали много и много, постоянно такие доказательства. И тоже не все работает перфектно первый раз. Нужно опыт, нужно стараться. Но они это смогли сделать. Пожалуйста. Например, такое исследование 2012-2013 года. Учащиеся по моделям и результаты тестирования по испанскому языку, по математике и по баскскому языку. В 4 классе учащиеся модели А на испанском владеют лучше испанским. У них есть лучшие результаты по испанскому языку, чем учащиеся модели Д. Но в 8 классе уже нет различия. Статистически это не есть чуть-чуть больше, но с статистической точки зрения нет различия. Мы не можем сказать, что лучше. О баскском языке, конечно, эти, которые учат только на испанском языке, и баскский язык является только предмет, они гораздо хуже владеют им, чем эти, которые учатся полностью все предметы на баскском языке. А по математике в этом исследовании пока есть результаты, что вы действительно модель D имеет лучшие результаты, чем модель А по математике. Не все исследования показывают такие цифры. Обычно показывают лучшие цифры по владению иностранному языку. Эти, которые учат на баскском языке, они билингвы, они изучают гораздо легче третий язык, чем эти, которые практически являются испанскими монолингвами. И не только в стране басков, это мировой опыт, это показывает. Если ваши ученики имеют, как правило, хуже результатов по английскому языку, чем учащиеся в русскоязычных школах, проблема в вашем обучении английскому языку. Я не знаю, как правило, должно быть у ваших учащихся значительно лучшие результаты по иностранному языку, чем у других, которые учатся на доминирующем языке. Но эти результаты постепенно показали родителям, что действительно они теряют возможности, если они не переходят к обучению на баскском языке. Пожалуйста. Другой вопрос, который, на самом деле, для Испании это анекдотический, но здесь, кажется, это огромный вопрос. Конечно же, в двуязычных районах Испании дети изучают меньше часов испанский язык,
чем в едноязычных районах в Испании. Вот количество часов испанского языка. В Мадриде они изучают больше часов испанского языка, чем в стране Басков, в Галисии, в Каталонии, в Балиарских островах. Конечно, но результаты одинаковые. На самом деле, они изучают намного больше филологических предметов в двуязычных районах, чем в моноязычных. Результаты, потому что, извините, зачем нам нужно повторить такое же знание по грамматике на одном языке и на другом? Глупость. Глупость не надо. Пожалуйста. Как я вам сказал, вот что потихоньку в течение больше 30 лет оказалось по выбору родителей в стране Басков. Потихоньку модель А стала меньшинством, модель Д стала большинством. Пожалуйста. Последние цифры опубликованы, это в 2015 года. Сейчас 63% населения выбирает обучение только на баском языке. Только. Помните, что 20% населения родился в других местах, 30% населения родилось в других местах. Выбирают, даже иностранцы выбирают обучение на баском языке. Это выбор. Пожалуйста. Результаты, конечно, можно увидеть в переписях населения. Помните, 1981 года, что началось с школьного образования? Сейчас практически 80% детей владеют баским языком. И абсолютно, совершенно другая фигура есть на сегодня о том, что было раньше. К сожалению, это то, что они владеют языком. Пока есть огромная проблема в том, что они использовали этот язык. И это огромная проблема, которая существует в многих процессах ревитализации. Дети и молодежи знают, владеют, но тем не менее чаще всего говорят на языке, который они говорят дома, то есть на испанском. Но тем не менее, вопрос все изменилось коренным образом. Пока есть много работы, много, пока существует. Пожалуйста. Если посмотреть то, что, например, происходит в Уэльсе очень быстро, ситуация была одинаковая. С 1971 года и потихоньку начинает расти. Но в Уэльсе темпы совершенно другие. И что-то нехорошо происходило после этого. Посмотрите, что после 10 лет практически ничего не изменилось. И это из-за этого сейчас они изменили коренным образом структуры, система поддержка, административная структура, система двуязычия и система языковой политики, административная структура языковой политики, потому что результаты действительно налицо, но они являются неудовлетворительными, по крайней мере, для большинства населения. Пожалуйста. В конце некоторые выводы. Преподавание регионального языка, что нужно? Оно должно быть лишь частью общего государственной политики в Европе. Только
если мы передаем обязанность школ или преподавателей татарского языка, это ничего, извините. А преподавание в школах это очень важно, это абсолютно необходимо, но с этим мы немного далеко уйдем. Должно быть эффективным, привлекательным и конкурентоспособным. То есть, действительно, не надо дать 3, 4, 10 часов региональному языку. Это важно, чтобы дети изучали, учились. И чтобы они учили, среди прочего, недостаточно было только предмет такого языка. Сейчас проблема, и эта проблема общая практически везде, что то, что я представляю здесь, это вопрос о двуязычном образовании, региональное и общегосударственное. Но сейчас нужно, по крайней мере, и английский. А все это остается намного более сложно. Как мы внедрим третий язык? В каком моменте? Каким образом? За счет чего? И то сейчас это огромная проблема. Огромная проблема в стране Басков, в Галисии, в Каталонии, в Британии, в Окситании, в Сардинии и так далее. Как мы будем переходить к трехязычной и даже четырехязычной образованию? Нужно ориентироваться в первую очередь к использованию языка как языка обучения. Именно это недостаточно, чтобы это был предмет. У нас надо иметь в виду, что мы включаем детей, на которых является первым и вторым языком. Особенно в городских условиях. И извините, в городских условиях это самое важное. Почему? Потому что если в городах и образование идет только на языке большинства, в деревнях, это пример. В селах, в деревнях они будут делать так, как делают в городах. Нам нужно показать, что стоит учиться в региональном языке в городах. Таким образом, и в деревнях, а это будет следить, иначе это не будет. Пример дает горожане, не жители села, не жители сел. И тоже имеем в виду, что особенно в городских условиях это образование объединяет детей разных национальностей. У нас не будет только представителей этой национальности. Наше образование должно иметь в виду, что мы преподаем в основном язык. Действительно, мы тоже можем преподавать, и необходимо преподавать тоже и культуру, связанную с этим языком. Но это не обязательно будет культура и язык этих других представителей всего общества. И нам нужно быть очень внимательными с этим. Люди, часто родители хотят, чтобы их дети изучали региональный язык, но это не значит, что они готовы ассимилироваться к этой культуре, к этому языку. Спасибо. Барма Эдгар Гасраула. Можно, да? Muchas gracias por tu lección. Tengo dos preguntas. У меня вопрос такой, а вот есть, во-первых, надежда, вы там показали график, да, что 10-летние дети, понятно, что они учат язык, поэтому они знают язык. Есть ли шанс, что вот этот хом сместится потом через 2 поколения, и там будет уже такой более широкий, да, там уже 30 лет? То есть вот есть ли предпосылки к этому? Вот это, да, вот Вельский и... Да, если вы смотрите, есть такое движение. Это, конечно, такое движение существует, обязательно.
На самом деле, если спокойно посмотрим то, что происходит, скорее всего, часть из этих, это максимум, немного теряется. Потому что, как я сказал, проблема в том, что они могут владеть, и когда они учатся в школах, они этот язык владеют и используют, но потом, когда они уезжают в школу, они могут это не То использовать. есть, скорее всего, будет пониже, но... Чуть-чуть, но тоже. В Ирландии это огромный проблем, который они уже десятилетия у них есть. Чтобы в школах изучают до какой-то степени, но потом никто не говорит на ирландском языке, например, в Дублине. И вот что получается. Но тем не менее, да, конечно, безусловно, старые. Можно ли предыдущий, пожалуйста, можно ли предыдущий? Да, вот и предыдущий там то же самое. Смотрите, как это... Тут прям резко прям кончается. То есть, Да. это значит, что будет, может, пониже, да, но... то есть Но тем не менее, здесь примерно 10 лет, нормально, это есть каждые 10 лет, это нормально, что это такое. Но когда мы хотим изменить общество, такие изменения идут потихоньку. И это тоже хорошо, потому что никто не хочет никакую революцию лично. Хорошо, у меня такой второй вопрос, я просто не увидел этого. Это вот процесс, это результат политики Мадрида и Лондона, или вот это местные решали на муниципальном уровне? В первую очередь, родители вначале. Всегда это идет снизу. Обычно никто ничего не дает, просто потому что ты просишь его. Но это, в основном, это политика местная. Конечно, из-за того, что есть спрос. И это тоже идет динамически. Сначала спрос мало, и потихоньку это в лучшем случае начинает расти. Но я здесь в течение 10 минут рассказал то, что происходило в течение 35 лет. И кажется, что вау! Это очень сложно. Сеньор Ректор, у меня вопрос. Считаете ли вы, что должно быть выработано какие-то законы, чтобы была какая-то добросовестная конкуренция между языками, чтобы не было, допустим, монополия испанский только, искали, там, нет, и каталанский. Ну, даже и без конкуренции языков есть всегда. Без и с законодательством. Я рассказал то, что, например, происходит в стране Басков. Например, в Каталонии это совершенно прошло по-другому. Там идет так, что преподавание сделается полностью на каталанском языке для всего населения. И там вопрос это другой. Даже и в Балиарских островах тоже преподавание идет полностью на региональном языке. Но это потому, что там социологическая ситуация совершенно другая. И тоже концепция. И тоже это сейчас это так. В 80-х годах это не было так. Постепенно произошло идея, что это лучший способ. И большинство, например, в Каталонии, примерно 80% парламента предпочитает эту возможность. Но зависит от региона. Оқытушылардан сұрау. Хан танысыңға сұрау. Республика Татарстан, город Гоголь Хамидуллина. Не слова, а действия и метод погружения. Еще раз покажите, пожалуйста. Ну, метод погружения это в основном то, что дети, которые не владеют языком, приезжают в школу или в детском саду и им начинают говорить на языке, который для них это чужой. На самом деле, это чтобы представители многих много меньшинства получили, когда им было погружены на языке большинства. Но здесь это по-разному. Когда мы говорим о погружении
на миноритарном языке. Язык, который люди говорят дома, это язык, который имеет, является доминирующим в обществе. Это язык, который никаким образом они теряют. Это язык, который очень хорошо поддержан в обществе и везде они используют. Это то, что получается здесь. Почему преподавание на баскском языке успеет, чтобы дети очень хорошо владели испанским языком, и наоборот это не происходит. Но именно из-за того, что один язык находится везде в обществе, они постоянно дети используют его, слышат его, а другой нет. Язык, который более слабый в обществе, нуждается больше помощи. Гафу итегез, сырлы сұрау енді біздің уақытымыз шектілі. Яғни бик қысқа уақыт қана енді. Спросить с социологической точки зрения, как вы думаете, почему произошла так называемая тихая революция в Квебеке или та же ситуация в стране басков? Ну, то есть какие были предпосылки, с чем связан рост национального самосознания, какие факторы на это влияют? Спрашиваю, потому что хочу понять, как понять, что в обществе общество созрело для каких-то изменений в этом плане. То есть, может, это как-то можно понять из факторов. Это можно сразу второй вопрос? Да. Сразу второй вопрос. У меня такой вопрос. Я Хамфино, журналист. Я хотел бы узнать инфраструктуру использования региональных языков в Испании и Великобритании. Объясню на примере кейса, например, Прибалтика, да, Латвия. Там у них есть русскоязычное население и латышскоязычное. Русскоязычное население, оно обычно как бы европейский скептицизм, да, и они вот хотят жить в Латвии, там свой бизнес развивать. А латыши, они хотят рвутся в Европу, и поэтому происходит, что население туда уезжает, а русские остаются, и вот у них язык русский, это как бы язык бизнеса, да. Вот у нас в Татарстане, например, татарский язык, это больше язык инфраструктуры, это развлечения, культура, литература, театры, да. А вот в Испании, в Великобритании, там у региональных языков какая ниша, какая инфраструктура использования? Ну, здесь вопрос про тихую революцию. Да. В первую очередь, очень трудно сказать. В случае Квебека это очень... Я не знаю его в основном, но проблема... В Квебеке это была какая-то аграрная структура, у которой франкоязычное общество было, чаще всего это было жители деревни, очень связан язык с религией, с католицизмом. И в определенном моменте, я не знаю точно почему, но так происходило в 60-х годах, чтобы произошло какое-то светское революция, и они подошли из какой-то аграрной структуры общества на какой индустриальную, даже постиндустриальную структуру населения. И связаны с такие масштабные изменения, включилось изменение в языке и в роль языка в этом. Каким-то образом, можем сказать, скорее всего, в стране басков тоже это происходило. После того, что баскский язык, как каталанский, как галицийский, они были запрещены во время Франко, и после диктатуры было какое-то изменение, огромное изменение в населении, которое на самом деле уже существовало, но политическая обстановка не дала возможность, чтобы открыто появилось. В этом моменте это изменилось. Как на самом деле и здесь, когда было такое изменение с развалом Советского Союза, тоже какие-то социальные изменения, которые уже были, они появились, и в этом моменте, в моменте какое-то социальное изменение, включились изменения в языка. По вопросу инфраструктуры, да, скорее всего, это большая разница, которая есть, например, в стране басков и в Уэльсе.
Потому что в стране басков они смогли сделать то, что ниши с баскским языком были гораздо шире, чем там. В стране басков, просто, например, то, что происходит в образовании, они сейчас есть возможность учить математику в университете на баскском языке. Уже не сейчас, уже, по крайней мере, 15-20 лет назад это уже существует. И просто потихоньку самый язык, когда создаешь СМИ на этом языке, когда уже есть какая-то потребность в населении, например, я иду купить хлеб в Барселоне, я спрашиваю на каталонском, если меня говорят, что ты говоришь, не понимаю по-испански, я говорю, здравствуйте, иду в другом месте. Никакие странные спросы я буду с этим человеком иметь, но, конечно, это значит, что если ты не знаешь этот язык, у тебя будет меньше клиентов. Я в Латвии не знаю точно, что происходит. Возможно, чтобы русскоязычное население, они как бы живут между собой, и им, я очень сомневаюсь, и им вообще не надо иметь никакой интерес получить другой клиенты латышоговорящих. Очень сомневаюсь. В принципе, всегда надо доказать, что это плюс. Не идет речь о том, никто в Испании не хочет, чтобы их дети не владели испанским языком в совершенстве. Конечно, это обязательно. Никакой родитель и заинтересован этим для своих детей. Это деньги, это возможность работать для детей, что нам надо доказать, что мы будем дать дополнительную возможность, просто еще одна возможность, чтобы найти эту работу для детей. Из-за этого сейчас нужно включить и третий вариант. И что происходит с английским? То, что происходит с вторым иностранным языком. Сейчас еще более сложно, чем раньше. Виктор Рахмат, спасибо большое. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.